Хәерле сәгатьтә хөрмәтле Туган тел телеканалының тамашачылары. Эфирда сер итеп кенә тапшыруы һәм мин аны әзерләп алып баручы Роза Хайруллина. Дуслар, сезне без күренекле шәхесләр белән якыннанрак таныштыруны дәвам итәбез. Һөнәрләр бик күп, алар төрле һәм кызыклы булуы турында һәркем белә. Бу һөнәрләргә өйрәтүчеләр кемнәр соң? Әйе, училище, техникум, институт, университет дигән уку йортлары бар. Аларга тиклем белем ала торган уку йорты ул мәктәп. Балаларга 6-7 яшь тулу белән алар укырга керәләр. Менә шуннан башына да инде һөнәр ияләренең тамырлары. Шушы яшь ныгымаган тамырларга су сибүче кешеләр, алар укытучылар. Алар бу тамырларны ныгыта һәм киләчәктә зур, көчле агач булып үсәргә булыша. Бүген әйтәсе килгән сүзем дә шушындый кешеләрнең берсе турында. Йөзе белән күркәм, ичке дөньясы белән үзенчәлекле бай күңелле кеше. Зур ихтирам хөрмәткә лаеклы бөек шәхес, укытучы Латыпова Фәридә Фәйзи кызы турында. Бүгенге көнгә тиклем Фәридә Фәйзи кызы үзенең укучыларының хөрмәтен тоеп, алар белән тыгыз элемтәдә булып, аралашудан рухи азык алып яшни һәм яши. РСФСР мәгариф отличнигы, югары квалификация химия укытучысы, бик күп мактаулы грамоталарга ия булган Латыпова Фәридә Фәйзи кызы 1937 елда Федоровка районының Каралашык авылында гади колхозчы гаиләсендә өлкән бала булып дөньяга аваз сала. Бала чагым үсмер еллары, сугыш, ачлык елларына туры килә. Фәридә Фәйзи кызы 1956 елда Каралашык урта мәктәбен тәмамлап, Башкорт дәүләт университетына химия һәм биология фәннәре факультетына укырга керә. Һәм 1961 елда кызыл дипломга тәмамлый. Һәм шул ук елны Фәридә Фәйзи кызы Стәрлебаш районының Тәтер Арыслан авылы мәктәбенә химия, биология фәннәре укытырга юнәлә. Укыту белән бер рәттән яшь, көчле укытучыга комсомол секретаре, правком председателе, мәктәп яны участогы мөдире вазифаларында башкарырга туры килә. Тәтер Арыслан мәктәбендә 12 елдан артык эшләгәч, Фәридә Фәйзи кызына Уфага күченеп китәргә туры килә. Һәм шулай ук ул Уфа шәһәрендә дә мәктәпләрдә зур теләк белән укучыларга химия фәннәрен укытуын дәвам итә. Фәридә Фәйзи кызының укучыларында химия фәннәренә омтылыш, район һәм республика күләмендә уздырылган олимпиадаларда беренче урыннарны алу. Алай гына да түгел, югары уку йортларына химия фәне имтиханнарын яхшы билгеләргә биреп, берничәсе хәтта Фәридә Фәйзи кызы юлыннан китеп, укытучы һөнәрен үз иткәннәре дә бар араларында. Бүгенге көндә бу зур ихтирамга лаеклы укытучыны укучылары хөрмәт һәм рәхмәт сүзләре белән аның үзен һәм укыткан дәресләрен әле булса кызыксынып искә алалар. Тыгыз элемтәдә булып аның белән аралашып яшиләр. Фәридә Фәйз кызы, сез өлкән буын укытучысы буларак әйтеп китегез әле менә, сезнең заманнарда укыту ничегрәк булды? Менә сез үзегез укытучы буларак балаларга, эшегезгә нинди хисләр, нинди мөнәсәбәт булды сезнең эшегезгә гомумән? Һәр эшне яратып эшләсәң, һәр эшкә бөтен мәхәббәтең биреп эшләсәң, эш җиңел. Шулай ук фәнне дә аңлатырга була. Балалар, алар ул Тәтер Арыслан мәктәбендәге балаларны ни өчен шулкадәр истә калган? Чөнки алар минем яшьлек гомерем шунда тормышка чыгып, балалар үстердек, иптәшем дә бик әйбәт булды. Баш инженер булып эшләде колхозда. Шушы вакытта менә бер-ике дәрескә керү белән мин аңладым. Мин укытучы һөнәрен дөрес сайлаганмын. Чөнки үз фәнеңне генә түгел, укучыларны да яратырга кирәк. Ә мин укучыларны һәр кайсысын яратам. Бездә төрле укучылар бар, ул заманда да менә мәктәптә ул укучыларның кайбер классларын бөтен шундый укучылар бер класска җыйналган булуы да мөмкин. Ул класстан укытучылар курка. Чөнки анда тәртип урнаштыру кыен. Менә бу мәсьәлә минем бер вакытта да килеп басмады ул минем алдыма. Әйтергә кирәк, сезнең укучыларыгыз
Бүгінгісі күндә дәрәҗәле урыннарда эшлиләр. Бик күп мактаулы исемнәргә лаеклы, күренекле бөек шәхесләр. Җиңел генә укып китәргә ярдәм итүләрегез, белемне шул тиклем яхшы итеп бирүләренең серләре нәрсәдә? Ул шушындай электән үк мәдрәсәләр булганында уку булган, дингә ышану матур булган, тәртипле гаиләләр күп. Менә мин үзем хәтта язып үзем өчен үзем эшләгән еллардагы эшләгән укучыларның кайбер гаиләдә мин 5 укучыны укытканмын. Менә Ахмадиевлар, Ибрай авылыннан Ахмадиевлардан, Ахмадиевлар гаиләсеннән 5-не укыткан, 5. Менә Рисаевлар, алар ярты авыл безнең. Шушы Рисаевлар гаиләсеннән мин 4-сен укыткан 5 баланы. Без Фәридә Фәйзи кызының Уфа шәһәрендә эшләгән берничә укучысы янына барып, алар белән әңгәмә корып алырга булдык. Һәм беренчеләрдән булып, Республика перинаталь үзәгендә анестезиолог-реаниматолог булып эшләүче Башкортстан Республикасының атказанган табибы Мустафин Рәфкать Кабдрауф улы янына килдек. Фәридә Фәйзовна белән без 1966 елда таныштык. Ул безгә неорганика химиясын укытты, органика химиясын укытты. Biz onun химияга беренче дәресләрдән үк гашык булдык. Без ул дәресләргә чын күңелдән ничек дип әйтергә, аның биргән белемнәренә сокланып, рәхәтләнеп килә идек. Менә ул бит була бит, менә шулай, менә кайсы дәрескә барасы килми, әзерләнәсе килми. Теге яшәрәк чак битене бәлкерәк чак дип әйтсәң дә була. Менә химия дәресенә русча кушып әйткәндә с удовольствием йөрик. 3 укучы БГУга химия факультетына керделәр. Ул хәтта химия факультетына керүе бик авыр иде. Онда хәтердә шулай калган минем 10 кешедән артыграк иде конкурсында. Менә Альфира, Минугөл, Вазир, безнең класслар шунда кирип киттеләр. Медицинада эшләгән теге профессиялар арасында нык химия белән связанный ул. Ул Фәридә Фәйзованың биргән белемнәре менә ул анестезиологиядә, реанимациядә көндә кирәгедә битергә була. Менә бүгенге көндә менә сез әле безнең бу сөйләшеп утыру гипербарический оксигенация кабинетында бара. Менә монда безнең больницаның ниләр центр авырлы хатыннар белән связанный, шуңа күрә без алар белән эшлибез. Менә без аларны бара камерада Менделеев таблицасының 16-нчы элементы кислород белән лечить итәбез. Фәридә Фәйзовна талантлы укытучы, ул гүзәл әни, гүзәл тормыш иптәше булды ул. Ул безнең авылга кияүгә чыкты. Нитте. Ул менә хәзерге көндә дә ул безнең әти-әниләрнең исемнәрен белә. Фәридә Фәйзовна, сездән үткән юбилейгез белән котлап, классташларым исеменнән, үзебезнең исеменнән сезгә Юлназ Асаева башкаруында бер җыр тәкъдим итәсем килә. Мине онытырга мөмкин түгел, онытырмын дип уйлама. Сихырладым сине, алып сөюемне, эчер суың булыр һавадан. Китермен дә онытырмын диеп, үз-үзеңне генә алдама. Мине онытырга мөмкин түгел, онытырмын диеп уйлама. Айга баксаң әгәр, анда минем саным, йолдызларда минем карашлар. Кош очмаса җилләр алып килер сиңа
жырларымны минем тарафтан китермин де онотурман дие өз өзүңне генә алдама мине онотурга мөмкин түгел онотурман диеп уйлама китермин де онотурман дие өз өзүңне генә алдама мине онотурга мөмкин түгел онотурман диеп уйлама. Фәридә Фәиз кызы, білім беру белән бер рәттән сез укучыларыгызга һәммәсенә дип әйтергә кирәк, дөрес тәрбия дә бирергә өлгергәнсез. Моны ничек булдыра ала идегез сез? Гаиләдәге тәрбиядә бик зур роль уйный. Әгәр дә ата-ана матур итеп балага аңлата белә икән, укытучыларга карата ихтирам зур икән, ә мине бик ихтирам зурые. Как-то ничек әйтергә. Авыл советына да депутат итеп сайладылар, район советына да сайладылар мине. Шушы 12 ел гомер эчендә мин менә бер кырын карашлы авыл халкын күрмәдем. Алар мине бик хөрмәт иттеләр, ата-аналар. Димәк, мине хөрмәт итәләр икән, балалар да хөрмәт итә. Укытучыга әгәр өйдә укытучыны берәр нәрсә дип сөйлиләр икән, ул бит инде аннан соң ул укытучыга карата баланың да карашы үзгәрә. Шуңа күрә иң беренче үз фәнен яратып, балаларның һәр кайсын яратып, яхшы укыймы, начар укыймы, икелегә, өчлегә укыганнар да аларның һәр кайсын кайсадыр уңай яклары бар. Ана шул уңай якларын күрә белергә кирәк. Тәрбия эше барырга тиеш ул үрелеп, менә шул химия фән, коры химия фәнен генә укыткан вакытта аларга кызык та түгел. Ана шунда үрелеп барырга тиеш тәрбия мәсьәләләре дә. Башкорт дәүләт авыл хуҗалыгы университетының профессоры, Башкортстан Республикасының авыл хуҗалыгының атказанган хезмәткәре, Россиянең югары һөнәри мәгарифенең мактаулы хезмәткәре Гадиев Ринат Рәүил улы да укытучысы турында җылы сүзләр әйтте. Мәктәп еллары битне иң якты, яшьлек, бәхетле еллар дип әйтәсем килә инде кешенең. Шул елларда инде безне Фәридә Фәйзовна аякка басты дип әйтсәм дөресрәк булыр, наверное. Без инде Татар Арслан средняя школада укыдык, орта мәктәптә укыдык. Фәридә Фәйзовна ул үзенең таләпчәнлек, намуслык, гадел, ягымлы, тырыш ягыннан һәр вакытта аерылып торды. Иң авыр темаларны химиядан бик җиңел итеп, аңлаешлы итеп безгә аңлатып күрсәтте. Химиядан авырлыклар имтихан бергәндә туры авырлыклар булмады. Мин менә, например, үзем шушы сельхоз институтка 3 мәртәбә поступать иттем. 3 мәртәбә поступать иткәндә дә имтиханнарны химиядан бер вакытта куркмадым, уверенный булып сдавать иттем. Химия дәресендә инде миңа үземне бик начар тойдым, когда Фәридә Фәйзовна сорагач, мин яхшылап отвечать итә алмагач, икле алган идем. Шушы иклене озаттан зәтүн сәттем, но все равно һәр вакыт менә үземнең йөрәктә ничектер сокланып калды. Ул учитель от Бога, Худайдан биргән укытучы дип әйтсәк буладыр. Почему андый укытучылар, к сожалению, әзләр? Если барысы да шундай укучылар булса, һәрбер предметларны укучылар гел 4-5 генә укырлар ие. Һәр вакытта минем үземнең сүзләргә түгел, менә барлык укучыларның да сүзләре дип уйлайм, конечно. Һәр вакыт без Фәридә Фәйзовнага зур рәхмәт әйтәбез. Һәр вакыт киңәшләр, аның белән киңәшләшеп, киңәшләрен бирә иде. Һәр вакытта ул дөресен әйтә иде.
Зор рәхмәт әйтәсем килә инде Фәридә Файзовнаға, аның туганнарына, дусларына. Киләчәктә инде аңа телибез без зур кырыштай сәламәтлек, озын гомер. Фәридә Файзовна, сезне юбилейгез белән котлап, үзем, гаилә һәм класслыклар исеменнән җыр бүләк итәсем килә. Bala çağımızda, kıyalatımızda biz şahidik buluttan alda. Ak bulutlar artık tılsım illerinden mucizeler küttük biz hıyallarda. Ömürlerimiz boyu Durmuşlarga aşamaz, hıyallarda baxıt izleyiriz. Əbid baxıtırız, jirdə qadigine yaşayken şunu bilmeyimiz. Zəngər kökleriyle yaşlık dili idi. Hıyallarda nidir kütəbiz, yıldız gözləgənbiz, yarlar izləgənbiz. Yənəşədə bolğan, tik görməgənbiz. Ömürlərimiz boyu durmuşlarga aşamaz, hıyallarda baxıt izleyiriz. Əbid baxıtırız, jirdə qadigine yaşayken şunu bilmeyimiz. Чираттагы әңгәмәчебез белән очрашыр өчен Уфа дәүләт нефть техник университетына юнәлдек. Шулай ук Фәридә Фәйзи кызының укучысы. Технология факультетында декан вазифасын башкаручы, техник фәннәре докторы, нефть һәм газ технологиялары кафедра профессоры Рахимов Марат Нәүрис улы янына да якынрак барып, аның фикерләрен тыңлап үттек. Фәридә Фәйзовна безне Арслан орта мәктәбендә беренче көннәрдә химия дәресеннән укырга өйрәтә башлады. Без озак укыган, как раз шул елларда ул Уфагаларына күчеп китте. Шул вакытта аның как раз укучысы Фәридә Фәйзовна 6 класстан башлап химия укыткан, аның укучысы Минигөл Мусавир кызы как раз безне химия дәресеннән дәрес укытып алып барды. И мин уйлыйм инде как раз вот шул заманда как раз миңа в том числе и безнең менә бергә булган егетләргә безнең класста без 31 бала идек, шуларның бер 20-сеннән артыгы шул Советлар Союзы вакытында югары белем алдылар, и күбесе шуларның как раз ул институтларга кергәндә химия фәненнән берип, как раз университетларга керделәр. Шундый макал бар бит, интеллигентный кешенең югары образование түгел, начальное образование барга тиеш. Видимо, как раз вот шул бәләкәй чактан биргән белем или мөхәббәт химиягә ул, наверное, мәңге саклады. Үземнең исемнән, классташларым исемнән Фәридә Фәйзовнаның зур юбилейнан котлап, Әнвәр Нургалиев башкаруында бер җыр бүләк итәсе килә. Үтсәдә еллар тезелеп сафка, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята, yürek komanda seni yaratan.
белән гомер итәсең, үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Мин дә гөл сине сагынам шулай, икенче ярым сиңа тиң түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Фәридә Фәйзи кызының укучылары аны юбилей уңаеннан котларга дип чәчәк гөлләмәләре тотып кунакка килделәр. Бәйрәм белән сезне юбилейгез белән тәбрик чын күңелдән. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Матур табын артындагы җылы аралашу, мәктәп елларын искә төшерү хатирәләрне яңартты. Безнең өчен Фәридә Фәйз белән безнең тормыш юлында очрауы безгә һавадагы йолдыз атылган кебек бер бәхетле вакыйга булды. Һәм безнең барлык алдагы тормышыбызга бик зур тәэсир итте һәм үзенең нәтиҗәләрен күрсәтте. Әйтик, менә чагыштырырга була, ул елларда бит инде 61нче елда беренче булып космоска очты кеше. Без шундый тырышып укырга, барыбыз да имеш космонавт булырга дип байлар хыялландык. Һәм менә безнең хыялларны тормышка ашырырга әйтерсең дә Аллаһ Тәгалә җибәргән безнең бәхеткә Фәридә Фәйзовна эшли иде Татар Арслан мәктәбендә химия укытуы буенча. Бик талапчан, максатчан, үз максатына ирешүчән, бик тырыш, игелекле, шундый менә бигрәк тә ерак авыллардан килеп укыдык без. Шулар өчен бик кайгыртучан, шундый кешелекле безнең өчен укытучы иде. Зур кеше, бик зур хәрефтән язылган укытучы иде. 7нче класстан 10нчы класска хәтле мине химиядан укытты. Аның алып барган химия дәресләре шул хәтле күңелгә ятышлы була торганы. Безнең классыбыз бик көчле класс иде. 3 кеше медальләргә бетте 10нчы классны. И ул елларны химия фәне бүтән экономика, экономикада химия фәне өстенлек алган иде инде. Без өчебез дә химия факультетына килдек, Башкорт дәүләт университетының. Һәм беренче экзаменнан ук бер генә экзамен бирдек химиядан. Шундук студент булып киттек. Дорогая, любимая моя Цураника, я желаю тебе в первую очередь терпения, желаю тебе долгих лет жизни, чтобы в твоей жизни тебя радовали не только твои дети, твои внуки, твои ученики, радовали тебя не только своими какими-то достижениями, радовали тебя достижениями своих детей, своих знакомых, потому что ты подарила им частичку себя. Спасибо тебе большое и спасибо, что ты у нас есть. Сезгә тагында бәхетләр телибез зур итеп.
Гомерегез бәхетле булсын. Бәхетегез гомерле булсын. Сезгә озын гомер телибез, 100 яшагыз. Безне тагын да шулай куандырып торыгыз. Без сезне яратабыз. Сез безгә бик якын кеше. Сезнең өчен безнең классташларыбыздан музыкаль сәлам итеп, Җавид һәм Зөлфия Шакировларның музыкаль сәламын кабул итсәгез, без бик шат булып торырбыз. Үсіп жеттік ауылдан шығып кетесі келіп, шул Уфа дегенлерін бір барып көрсек дейіп, ауылда бірләніп, Уфада шешек атып, яшнәбістік яш ғымырны гірлетіп те шаулатып, яшәдік Уфаларда жанны икеге бөліп, ауылы яқларына бұрып жиіп қойған ат керек. Ufalarda da ağılda biz şul bağıl balası, Qayda da ağıl balası bulup bizge qalası. Ağıl balaları bulup yuğalmadık qalada, Qalalarda ağır tügel işlep üsken balağa, Ağılda işle bulduk, Ufada kişi bulduk, Kişi de işle de bulup yaşar dünyalar kırdık. Yaşadık Ufalarda canlı ikiye bölüp, Ağılı yaklarına vurup jigip koygan at gerek. Ufa ağıl arası, Ufa arası, Ufalarda da ağılda biz şul ağıl balası, Qayda da ağıl balası bulup bizge qalası. Сер түгел, бүгінгі күндә балаларда укырга омтылыш уяту, теләк уяту бик авыр. Күп кенә әти-әниләр үзләренең балаларын кыстап укыталар. Аларда менә шушы теләкне уятырга, балаларда укырга теләкне уятырга сез нинди киңәшләр бирер идегез әти-әниләргә, укытучыларга? Әти-әниләргә гел генә акча турында, байлык турында гына сөйләргә түгел, рухи байлык турында тәрбия алып барырга кирәк ата-аналарга әлбәттә. Шулай да хәзерге вакытта да бик матур итеп балалар белән уртак тел табып, матур итеп үз фәненә игътибар, кызыксыну уяткан укытучылар бар бит ул. Таба белергә кирәк. Һәр баланың үзенең барыбер аның ниндидер яхшы якларын күрә белергә кирәк. Сезнең дәврдәге укыту һәм укучылар, безнең әлеге заман укучылары һәм укыту, алар бик нык аерыла, шулай бит? Хәзерге вакытта кыенлыклар бар. Сүздә юк. Аларны җиңеп була. Җиңеп була. Теләгән вакытта, ныклап эшләгән вакытта ул аны да җиңеп була. Чөнки теләп эшләргә кирәк, яратып эшләргә кирәк. Укучыларны яратырга кирәк. Һәр кайсы үзенә бер шәхс бит ул. Фәридә Фәиз кызы, менә бит сез күп еллар дәврендә укытучы булып эшләгәнсез. Берәр менә бүгенге көнгә тиклем исегездә калган, дәрес барышында булган хәл вакыйга бармы? Кызыклы вакытлар булгандыр инде. Бер ни ясаганда, тәҗрибә ясаган вакытта класста 20 кеше утыра бит инде. Магний яндырдык. Магний, мин дә кайбер ниләрне шушында шәшри бит инде, ул бик ерагракында вытяжной ниле сура торган шкафларда юк бит инде, әле мәктәптә, авыл мәктәбе бит инде, авыл мәктәбе. Ну, бүтән ниләрне, тәҗрибәләрне күрсәтәсе килә, кызыксыну уятасы килә. Шуннан хәзер шушында шәшрәп берәү нинең Флүрәнең яулыгына тиде, былай инде. Тишелеп чыкты инде. Шушыңа менә бик нык хафаландым ул вакытта, бит киемдә бик ни, шушыңа бер яулык алып бердем, шундый кызык вакытлар да бар инде.
Гаиләгез турында да сөйләп китсәгез иде. Һәр кеше үзенә бер йомгак ясый бит инде. Мин дә шул чорга басканмындыр инде ул. Әйләнеп юлга, үткән юлларга карадым да, мин уйлыйм. Мин бәхетле булганмын ул. Иптәшем әлбәттә 42 яшьтә дөнья куйды. Әйбит. Шушы кооперативный квартираны алып бер генә ел яши алды. 14 ел буе үзем түләдем. Мин икенче урында эшләргә туры килде. Әйбит. Балалар миңа зур ярдәмче булдылар. Балалар бик акыллы булып үсте. Бик тырыш булдылар. Алар ярдәмче булдылар миңа. Хәзерге вакытта әлбәттә балалар белән, оныклар белән горурлана алам. Менә минем тормыштагы ике байлыгымның берсе зур горурлык белән әйтә алам. Ике кызым медицина өлкәсендә эшли. Әлбәттә наградалар да бар, халык ярата, эшләгән урыннарында тырышлар. Менә Марсельга килгән вакытта улым, кеше бит инде иң кечесе улым, конкурстан матур итеп үтеп авиационныйга керде. Авиационный институтны бетергәч, эшкә урнашуда минем өчен авыр эшкә урнаштыруда. Чөнки ул бик үзаллы бала булып чыкты. Фәридә Фаиз кызы, без Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының хезмәткәрләре сезнең белән якыннанрак танышуыбызга чиксез шатбыз. Бу чынлап та зур бәхет, менә бүгенге көндә шушындый кешеләр белән якыннанрак танышып, аларның холкы белән, аларның эш тәҗрибәсе белән якыннанрак танышу. Рәхмәт сезгә шундый кеше булганыгыз өчен. Ходай Тәгаләгә әле сезгә күп еллар дәврендә шулай сәламәт булып, көчле булып, укучыларыгыз белән горурланып, балалар игелегендә, оныклар куанычында һәр минуттан шулай ям табып, тәм табып, матур итеп яшәргә насыйп итсен. Туган тел каналын бик яратып карыйм. Теләп карыйм. Бик матур җырчылар гына түгел, бик матур шашлар. Менә шуларның шуңа күрә мин Туган тел каналына бик зур рәхмәтлемен. Һәр вакыт карап барырга яратам, һәр вакыт тыңларга яратам. Туган тел бик яхшы аның оештырылуы. Рәхмәт. Туган тел каналына зур рәхмәтем. Мәктәп бусагасын атлап кирип, кулларыннан тотып, билим иленә әйдәүче һәм үсеп бу җиткәч улы тормыш юлына озатып калучы кешеләр ул изге җанлы укытучылар. Сез укучыларга кирәк тә, терәк тә, язгы җилдә йомшак та була беләсез. Менә шундый улы ихтирамга, мәхәббәткә ия кешеләрнең берсе булды бүген безнең сер итеп кенә тапшыруының кунагы Фәридә Фәйзи кызы. Аның белән булган әңгәмәбез, аның ичке дөньясының серләре, киңәшләре, тәҗрибәсе сезнең дә күпләрегезнең күңелләренә хуш килгәндер дигән ышанычта каласыбыз килә. Мин сер итеп кенә тапшыруының әзерләп алып баручысы Роза Хайруллина сезнең белән киләсе очрашуларыма тиклем сау булашам. Һәммәгезнең күңелләренә яктылык, изге хисләр, гаиләләрегезгә иминлек телим. Пока-пока.